Хәйерле көн. Инде беренче кадрлардан оқшамалағансыздар. Біз бүгін Янәдән Мазарбаш ауылында. Қызғанышқа қаршы біз алдағы тапсыруларда Мазарбаш тарихын тулысы белән ашып бетерә алмадық. Біз инде ауылның килеп чыгышы, аның бұрынғырақ тарихы турында, нинди үлешләрдән торғанлыгы турында сөйлей алдық. Һәм аның чәчәк атқан вакыты, биредә завод фабрикалар бу төбәктә дип әйтик инде, завод фабрикалар тоткан чорларны үлешчә генә, үстән-үстән генә сөйләп уздык. Ләкин менә шушы җитеш тормышлы авылның мәгърифәткә нинди йогынты ясаганлыгы турында, аның дини тормышы, рухи тормышы ничек барганлыгы турында бер дә сөйли алмадык. Ә миңа калса, бу өлкәсе әле тагын да кызыклырак булырга тиеш әлеге авылның. Шунысы кызык, биредә һәрбер тарихи фактның нигезендә рәсми документлар ята. Мазарбаш авылының тарихы шул ягы белән дә зур кызыксыну уята шәхсән миндә. Сезгә дә кызык булыр, сезгә дә файдалы булыр дигән өметтә калабыз. Һәм инде бүгенге тапшыруны Мазарбаш авылының мәчетләре, мәхәлләләре тарихын барлаудан башларбыз. Мазарбашның барлык билгеле муллаларын да санап чыгу тапшыру кысаларында гына мөмкин эш түгел. Шуңа күрә без аларның иң атаклыларына, авыл тарихы үзенчәлекләрен шәрехләүчеләренә тукталырбыз. Мәсәлән, Түбән як Мазарбаш авылында хәзерге Биектау районы Сулабаш авылыннан күченеп килгән Мингалим исемле кеше мулла булганы билгеле. Югары як Мазарбашта менә бу Җәмиг мәчетендә шулай ук читтән хәзерге Орша районы Мәмсә авылыннан килгән Әхмәди исемле кеше мулла булган. Менә мин Кировтага архивтан табып, боларны шулай итеп алып кайттым. Две мечети соборные. Йөз шәһәреннән ничә верст ераклыкта икәне күрсәтелгән 54 верст. Бер мечет. Духовные лицалар менә бишәү, хатын-кызлар 4-тәү. Барлыгы 9. Бу беренче мечет дип шушы безнең таш мечет аталган инде. Кешеләр саны 1128 кеше. Бу прихожан дип күрсәтелгән, бу инде мәхәл, шушы мәхәлләгә. Шушы мәхәлләгә керүче кешеләр. Ага. Ул вакытта Мазарбашында авылда 2 мәхәллә булган инде. Югары як Мазарбаш, түбән як Мазарбаш. Менә югары якта 1128 кеше йөргән. Местный указный мулла Әхмәди Исхаков из государственных крестьян. Вот. Школа помещается в собственном доме муллы Исхакова и содержится на его счет, детей обучают бесплатно. Аның үе, мулланың үе, менә бүген андагы Абдуллин Фарис абый йорты тора инде. Шул гостиницадан әз генә югарырак, өстерәк булган инде. Урам буенда. Аларның нәселе һаман да шундый яшәгән. Икенче, вторая мечеть, местный указный мулла, менә шул Вәлиулла Искаков, из государственных крестьян. Моның прихожаннары инде 545 кеше. Мәхәлләләрнең зур авылның укымышлы булуы читтән иң яхшы белемле муллалар чакыртуны аңлата да кебек. Шул ук Әхмәди бине Ихсан әл-Мәмсәуине генә алсак та, ул Түнтәр мәдрәсәсен тәмамлап, Бухарада укып кайткан галим мулла булган. Тарихчылар бүген дә аның үтә дәрәҗәле, гыйлемле, авыл халкына сүзе үтә торган шәхес булганлыгын ассызыклап сөйлиләр. Шуңа да Мазарбаш мәдрәсәсенә тирә-яктан килеп укучылар да бик күп була. Алар өчен хәтта махсус кунакханә дә булган авылда. 1909 елны бездә мәхәллә бүленә. Югары як мәхәлләсе икегә бүленә. Менә әйтмичә булмый, мәхәллә бүлү һаман да ул катлаулы мәсьәлә булган инде. Ул һаман да тавыш, талаш чыгарган инде. Нәрсәгә дип бүленгән китә инде ул? Халык күп. Менә 1869 елны менә документка карап 1100 меңнән артык кеше. Мәчеткә бит сиясы бар аның. Мәхәллә бүлү хамында шундый тавышлы, талашлы мәсьәлә була ул. Менә Радик Салиховның «Служилая ура», «Рождение татарского капитализма» дигән китабында ул Оро авылындагы мәхәллә бүлү хәлләрен бик әйбәтләп яза инде анда. Нинди тавыш чыккан анда Фатхулла хәзрәт. Монда 1909 елны Сабирҗан мулланың үз инициативасы белән күреп тора имам. Халык эс мәхәлләне уртлай беләләр. Менә бу аның кешелек сыйфатларын күрсәтә торган нәрсә инде. Бер нинди тавышсыз халык белән сөйләшеп, килешеп. 1909 елны 3-нче мәхәллә төя Мазарбашында. Аны бүлгән вакытта менә орыны алсак, нәрсәдән чыга соң ул тавыш? Әйбер бүлешәме алар? Сезнең мәчет әйбәтрәк, безгә дә зур мәчет кирәк дигән тавыш чыгама, китмибез дип тавыш чыгама, ул нәрсәдән булырга мөмкин? Авыл бай.
Бой Рузада біздің мазар башындағы шекілі анда мануфактура, қағаз фабрикалары түрлі нейдер. Байлық яғанда бөлішу бірге ене ершейді, байлық білен бөлішу. Байлық бөлішу не шегенде ол? Міне, авторитетін мұлалар, бірі өне болмай. Яғы ол бізді бір, әхмәдім ол. Анда бірінші болайында, Фатулла Хазірет, анда бөтендері. Оқушылар бек көп келе тұрған болайын, шәкіртілер. Міне шуларыны бөлігінде. Шәкірт бөлігі, авторитет бөлігі, байлық бөлігі. Кімнің қол астында, нен дейірек кішілер қола? Нен дейірек кішілер қола. Өз ақшасына анда мәшет түзету үш, ондай хәлілер анда, ну, китапта барсы да. Міне бізді ондай хәлілер болмайынды. Яңа мәхәлле бүленіп шығу көбік шетірекле мәселені де ғауғасыз ғына хәл ету де Мазарбашының ішкі тұрмышы ұйыштырылуы да зор рөл ойнаған менімше. Ауыл халқы бірден белгіленген қадғи тәртіптен шықмай тұрған бола. Мазарбашының өзидара органы болған жиын сөзін барысы да санға суға. Иғтибар етегіз, бұл шырақта жиын мәжілісті сабан тойыда түгіл, ол нәқ міне халықның өзі ұйыштырған идара ету органы. Рухи власть мулла қолында. Хөкімет яғынан власы старысты құлында. Ә, міне хөкімет білен, власы білен контактқа кіресі жоқ. Дин мәселелеріне қорамай, ауылының ішкі мәселелерін хәл ету бойынша хаманда жиын жиыла тұрған болған ауылының. Ауыл халық демократиясының шушындай бір формасы енді. Мұнда сойлап құйыла тұрған болған жиын башлығы. Ауылының ең авторитетлі, ең дұрыс шешіген кішілері енді. Міне менің бек қаты ғұрурланған бұл факт енді бұл. Келешініп құйылға тұрған болған шулай етіп, ауылының ең бай кісілері бір уақытта да жиын башылай етіп құйылмаған. Оларының ришаклары былайда көп, оларының басым ясы тұрған болмасын бай кіші. Просто ол кіші авторитетлі кіші, ғаділ кіші ола тұрған болған. Міне шулық нәдірше алшай деп әйтіп еттік, нәдірше ғаділшесі болған енді ол. Ғадилша Вәлие деген кіші болған мұнда тағын. Оннан сын мына менің әне яғынан бабайларының бірсі Темір Болат. Атақлы тарихқа кіріп алған Темір Болат енді ол. Сайфеттин Ахмаров деген кішілер. Оннан сын мына менің сөзім қатын қызлар турында еді бет енді. Тағын шонысы бар Шәмсия есімлі қатын қыз жиын башлығы болып тұрған. Міне ойлап қарағыз саны. Бұл енді соңғы сөзін айта тұрған кіші. Соңғы сөзін айта тұрған кіші. Бірнеше фикір бола жиында. Бір фикірге келе алмайлар, шондай ұшырақта жиын басшылығы тұрады, өз фикірін айтып, бір уақытта да бәхіске кіру болмаған. Ол нәрсе айтты, шоны ішлегендер. Шәмсия есімлі қатын шақ дейілдер жиын басшылығы болып тұрған. Міне, нендей ақыл, нендей авторитет, нендей күшті характер болуға тиіс. Ну, ана айтылар, енді қарттар айтылар, ол бек қатты тыныш құлықты болған. Екі қышқырышып тұрған кісі яғына ол ұзып кетсе де дауыстана тұрған болған. Сондай нендер пиші болған енді ұлқатымды. Жиын хүкімет түгіл. Аның сөзінден шығушылар да болғандыр бетінді. Оларыны шул қадар не ішләті алдылар екенсің деп ойлансағыз, тәртіп бұзу ұшырақлары да тіркелген. Ненде тәртіпсіздіклер екенін ойрым әйтірмін. Ә, жазасы ұтын әзірлеу болған. Ауылының ялғыз қоршықларына, я болмаса мәшетке қышқа жетерлік ұтын әзірлеу. Жазасы олай қорқыныш болмаса да, яман атың шығуы, ауылдашыларының көз алдында ғайыбыңны танып, баш иіп, ұтын ташып еру намысқа бек нықты сереткендір. Мазарбашқа тағын бір тапқыр әйленіп қайтып, екінші тапшыруны түшіруінің бізге енді бір көңілге тиятырған яғыда болды. Чүнки бізді мұнда яңадан көріп алуға ауыл халқы біразғына шілте білдірді. Не үшін сіз біздің ауылда бары тек іске йұртларыны ғана көрсетесіз деп әйттілер, мұны ашуланы деп әйтіп болмайынды. Бұл өзінше бір түрлі үпкәләп әйту болсын майынды. Маңа алып тұрамайбыз, бізге қар ауылда шулай деп әйтелер, ләкен Мазарбаш турында сөйлейбіз екен, бұл ауыл халқының бір өзіншелігі ол. Міне шундай гүл яхшыны ғана көрсетерге тырышу, матур болып көрінерге тырышу тілегі. Мазарбаш ауылының тарихы шундай аның. Ол электен татар капитализмі үзегінің бірсі болған. Аршада, мәселен, ұры ауылы болса, центр татарского капитализмі, мұнда Мазарбаш, мұяқларда ауыл Мазарбаш. Бұл екі ауыл бірсі білен әлі әлімтәлерінде нық тұтып тұрған, мәне шол көтеріліш шұрында деп әйтегенде. Хәм, мәне шунысы қызық, енді ол мануфактуралар, ол отзаводлары, ол фабрикалар, олар енді бірсі де қалмаған, олар енді торалып біткенлер. Ләкин бүгінгі қадар ауыл халқы гел өзінің дәрежесін түшірмәскә тырышып яши. Хәм бізге
матур йортларны көрсәтегез, җитеш урыннарны көрсәтегез дип әйтү ул менә шул канга сиңеп калган, менә шул күңелгә кирип калган тарихның бер шагылышы. Сүз дә юк, җитдирәк кыек гамәлләр өчен җыен карары буенча авылдан да куып чыгарырга мөмкин булганнар. Зур авылда, төрле яктан төрле халык килеп торган бай авылда шундый кырыслыктан башка тәртип саклау икеле. Дөрестән дә Мазарбашка күченеп килергә теләүчеләр бихисап булган. Һәм монда хикмәт байлыкта, авылның зурлыгында яки мәчетләрендә генә дә түгел. Сулабаш вообще гомумән дөбяс тирәсе Казанга якын. Ул тирәләрдәге халыкны һаманда шул кичләп чукындыру политикасы белән азаплаганнар. Тынычтырмаган. Анда тынычлык, стабильный тормыш булмаган инде. Гомумән Сулабаштан монда бик күп кешеләр күченеп килә торган булган. Менә әле без күптән түгел генә Мәүлүзә Гамарова белән алан бабаларын эзләп түбән әзәк, югары әзәк авылларында булып кайттык. Иске Кырлай, анда Мәтәскә авылларында. Анда да шул хәл. Ревизка сказкаларын карагач, менә 1870 елгы списоклар сакланганда, ул Әзәк авылының халкы шукындырылып, русча исем бирелеп, русча исем белән язылган. Дөрес, янәшәсендә аның элекке татарча исемнәре дә бар. Менә бердән-бер документ русча исемендә, татарча исемендә язылган 1870 елгы. Шуңа карап кына менә шәҗәрәләрне әле төзеп була. Хәйер, патша хөкүмәте дини сәясәтне кырысландырган заманда Мазарбаш үзенчә генә яшәп яткан дип тә әйтеп булмый. Авыл тарихына кагылышлы документларда бер кызыклы очрак теркәлгән. 1771 елда Түбән як Мазарбашта мәчет төзергә рөхсәт бирүче кагаз ул. Мәчет төзергә рөхсәт бар, әмма монарасыз гына. Ә менә авылның икътисади тормышына килсәк, монда инде иркенлек, мөмкинлекләр күренә. Хәзер байлыкның чагыштыру ничек? Мин шулардан уйлап, һәр мин таптым менә мондый нәрсә. Никах. Никахларда язылган үзенең мәхәре. Мәхәр менә. Мәхәр мәсәме 200 сум кайгас илән хазырында бирелде 20 тәңкәлек түшәк илән. Мәхәр бәясе сөйләнелә, и никах вакытында күпмедер өлешеп бирелә торган булганда, калган инде яңа семьяның кирәк ярагына алына торган булган инде. Ну, менә әйтик, 200 сум күпме ул? Чагыштырып караганда. Менә шуны белер өчен, шул ук менә 1869 ел. 1869. Ие, менә 65, монда 69 ел. Һәр бу документта миндә менә монда бәяләр, копия ясаганда менә монда әйбәт күренми инде. Койда нинди бәяләр. Менә Алашаевское сельское общество, Мазарбаш инде мә. Менә бу ат бәясе, менә бу рубрика. Ат бәясе. Алашайкада ат 10 сум. Айыр. Бу хәзергә якынча 100 мең дип чыгарсак була инде. Чыгарсак була, 100 мең дип. Айыр ат торган җиребе санда монда. Җиребе дип язылган. Ат торган 10 сум, мәһәргә бирелгән 200 сум. Менә шуннан чыгарып була инде. Аннан соң бында кайгаз дигәне, кайгаз белән бирелде дигәне аерып әйтелә инде. 1890 еллар Витте реформасы, финансовый реформа була инде. Министр финансов, аннан премьер да булып тора инде. Менә монда инде килеп чыга шул никах. Мәһәрендә инде әйтик, 40 сум көмеш. Монда аерып әйтелә көмеш дигән сүз инде. Монда көмеш акча керә, әнә шул деноминация ясала инде, ясыл витте нольләр ташлана, көмеш акча кертелә. Менә шул гомуми Россия тарихындагы хәлләр менә безнең Мазарбаш тарихында да менә шулай бер чагылыш инде. Көмеш, нәкъ менә көмеш дигән сүзләр. Монда инде йөзләр түгел деноминация ясалган, 20 сум, 40 сумнарга кала инде монда. Бары кичкенә акча түгел. Бары бер кичкенә акча түгел. Монда инде кайдадыр минем монда электем икән документлар монда. Бу вакытта әйтик, ат эш аты тора 5 сум, 6 сум. Сыер 3 сум.
Бигрек шириб баяганнар икән дип тел шартлатканча бу төбәктәге татар авыллары халкының гел авыр хезмәттә булганнарын да онытмаска кирәк. 18-нче гасыр ахыры 19-нче гасыр башында Рәсәйдәге Униш кагаз фабрикасының икесе шушында була. Алайгына да түгел, биредә агач эшкәртүнең тулы циклы җайга салына. Пилорамалар төүлек буе эшләп тора, киселгән агачтан төзелеш материалы, кагаз, аннан калганыннан паташ, сумала ясый торган булалар. Агачның йомышкасы да калдырылмаган. Шундай җитди җитештерү үзәге булган авылның дәрәҗәсе дә бик югары булган билгеле. Монда Шәһәбәттин Марҗани җәй саен диалект самантуга килә торган булган. Мазар башы самантуга бөтен тирәккә атаклы самантуга булган инде ул бик зур. Шунысын әйтергә кирәк, менә Бәрәскәдән югары атлар килә торган булган монда. Бәрәскә кайда? Вот, машина белән килү түгел бит. Бәрәскә кайда, мазар башы кайда? Шәһәбәттин Марҗани бик көрәшергә яраткан. Килгән саен мазар башы самантуында көрәшергә торган булган инде. Аны монда йөткәннәр улы мулла дип. Менә шулай кирип алган дайрыга улы мулла. Тарихка. Менә узган елны 200 еллыгы булды. Марҗани узып кына киткән авылларда күтәреп чыкты. Ә без менә шушы фактны күтәреп кертеп җибәрә алмадык. Ну, икенче регион булабыз да безгә кумача алар инде. Минем белән килешерсез дип уйлыйм. Хәзерге көндә бюрократия, бюрократ кебек сүзләр бик ношар мәгънәле, хәтта сүгүне сүзләренә үрелеп баралар инде. Бик узакка сузылган кагаз буткасы булса, без әй хаманда шул бюрократия инде, әй чистый бер бюрократ булды инде ул дип ачуланып, фикребезне әйтеп алуны бер дә кулдан ышкындырмыйбыз. Әлбәттә, бу хәзерге заманда гына түгел, элек тә нәкъ шундый хәл булган. Нәкъ шундый проблема булган, коррупциясе булмасын, бер-береңгә акча төртү булмасын, әшнәлек дип әйтикме инде аны. Булар барысы да булган билгеле проблемалар. Мазар башының бүгенге тапшыруда безнең игътибар үзәгендә булган шурны алсак та, 18-19 гасырларны алабыз икән, ул шур шулай ук инде теге бюрократиясез яшәгән дип әйтеп булмый. Әйтик, бөек рус язучылары, драматурглары арасыннан Александр Островскийны алабыз икән, ул инде үзенең Көн кадагына язылган шундый үткен әсәрләре белән аерылып тора. Аның ниләре пьесалары арасында да менә шундый бюрократияга, коррупцияга каршы бик усал тел белән язылганнары бар. Алар хәтта заманында, менә шул 19-нчы гасыр уртасында тыелган әсәрләр исемлегенә дә кертеләләр. Бер кая да чыгармыйлар да, спектакль итеп куйдыртмыйлар да аны. Нинди зур проблема һәм инде дәүләтнең моңа ничек бик теге сак кына итеп караганы сизелеп торадыр дип уйлыйм. Бу бер яктан, ләкин икенче яктан тарих ягыннан карыйбыз икән, шул бюрократиядән дә кирәкле һәм файдалы әйбер юк икән дигән фикергә дә килергә була. Чөнки мазар башы тарихын гына алсак та, инде әйләнеп кайтып, менә мондагы метрикалар булмаса, ревизки сказкалар булмаса, халык санын алу булмасын, сельское хозяйственный перепис булмасын, менә шунда төпшенеп, үтерен үтергән нуктасын нуктага язып бармасалар, бу авыл тарихын бу кадәр тирәнгә казып төшеп, барлап та булмас иде. Һәрбер хуҗалыкта күпме кеше яши, әтиәниләре кемнәр, төп эше нәрсә, нинди кәсебе бар тагын, кайларга йөри ул, нинди һөнәре бар дигәндә инде, нинди мал туар тота, ничә баш, ничә яшьтә ул мал туар, болар барысы да кертеп калынган. Әле ул гына да түгел, муллалар язып барган метрикаларда мәхәр акчасы, мәхәр күләме күрсәтелү бер хәл, хәтта мулланың инде тулы исем фамилиясе кем икәнлеге языла һәм шушы никахны укыган өчен аның күпме акча алганына кадәр теркәлеп барган. Шулай булгач, тарих тәгәрмәченендә хәтта менә шундый бюрократия кебек күренешләр аша бөтенләй башка ягы белән ачыла торган гадәте бар. Тарихны 129 ел саен кабатлана диләр. Дөрестән дә 19-нчы гасыр башланып, яңа мәчетләре төзелеп, тыныч тормышка күчкән мәлдән түгел 129 ел узуга кабаттан дингә һөҗүм башлана. Бу юлы инде милләтенә карап тормастан, бар халыкны юлдан яздырырга дип тотыналар. Мазарбашның тормышы шул чорда тамырдан үзгәрә башлый да инде. 30-нчы елны Мөхәммәд Газиз мулланы репрессировать итәләр, 30-нчы елны атып үтерәләр аны. Бик каты, яхшы кеше, белемле мулла, яхшы авторитетлы кеше булып калган ул халык хәтерендә. Әле менә комитет битнатыйлар 20-нче елларда ук инде, әле бу монда коллективизация, 30-нче елларда каты репрессияләр түгел әле монда. Шул муллаларны үйеннән куып чыгарып, шулай итеп азаплый башлагач, аны да семьясы белән үйеннән куып чыгаралар да,
Халык үзләре шәрсум акча җыеп, акча түләп, ул икемгәдер бирелгән була инде. Кире үз үенә кире кайтаралар. Сатып алалар дигән. Сатып алалар кире, мулланы кире үенә кертеп утырталар. Менә тарихта ак табы да бар, кара табы да бар инде. Кимдер менә шундый эш эшләгән, кимдер ул ул заман өчен ул бик каты тәвәккәллек кирәк булган. Мондый эшләр өчен үзләре дә репрессиягә эләгү мөмкинлеге булган инде. Кимдер менә андый эшендә эшләгән. Бу мәчетнең манарасы эшләнгән ай куелган 1829 елны. Ай эшләнгән 1828 елны. Бу шул күрсәтеп тора менә монда датасы кайчан эшләнгән 1828 год дип. Урысча язылган. Урысча язылган. Бу урысча язылу шуның өчен булган. Татарларга патша рөхсәт бирмәгән тимерчелек белән эшләргә тимерчелектә. Бу айның тарихы каян килеп чыкты? Бу каян табып алдыгыз менә хәзер? Бу айның тарихы 1935 елны мәчетнең манарасын кисәргә дигән. Уже үзе безнең халык кайтып караганнар, бу манараны кисәргә бер кеше дә табылмаган. И бу манараны шул русларга әйтеп, шулар кисеп төшергән. Менә бу бик биек булган, бу алай ук биек түгел әле. Гәштә инде бу бит инде таш манара бит. Юк, агач булган. Агач булган. Агач. Менә агач манара булган. Шушы таштан соң тагын үскә агачы менгәннәр. Ие, буны без эшләдек инде хәзер ремонттан соң. Бу агач булган, бик-бик булган, шуның үстенә менеп азан әйткәннәр. И менә иллет, сез иллет аркылы киләсез. Иллет чиркәве бездәгә турыга 25 км. Шул 25 км-га манара менеп карасаң, иллет чиркәве күренгән. Шулай биек булган. Шул руслар кисеп төшергән бу. Нине яртайның манаран нин шул барып төшкән менә шушы күрше бакчага. Менә үзегез уйлап карагыз. Биеклеге күп микән? Биеклеге күп микән? Юл булган менә мендә. И шул бакчадан барып төшкән менә бу Сагдулла Нутуллави Сагдулин турган шул бакчага. И монда асап улы Гаяз абый карап турган. И ой барып чыкканда ул менә агачта булган. Монда киертилип куелган, монда тяга чыбыклар тартылган булгандыр инде барып чыккач, бу ой сынып үч кан кырыга. И шул асап улы Гаяз абый моны тиз генә кеше күрмәгәндә тиге кычкырып нете бергәндә алып кергәндә, үз курамда торган ул аны тегендә дальше и шунда ап менеп яшереп куйган. Шул мизгелдән башлап мәчетнең айы 83 елга кеше күзеннән югала. Аны яшереп куйган Гаяз абый ай турында балаларына, алар үзләренең балаларына әйтеп калдыралар. Әмма бу сүз 1998 елда Рәис абыйга билгеле булгач та, айның түгел кая яшерелгәнен таба алмыйча 15 ел эзләнеп интегә әле ул. Ай 2018 елда Рамазан айында табыла. Бүгенге көндә аны мәчет ишенә махсус урынга урнаштырырга әзерләнәләр. Бүгенге тапшыруда без ничектер Мазарбаш авылын татар капитализмы үзәге буларак та ачырга тырыштык һәм әлеге бай җитеш тормышлы авылның ничек яшәгәне, нинди акчалар белән яшәгәне, нинди икътисадта яшәгәнен дә күз алларга тырыштык. Менә шушындый авылларның бу бай тормышлары кызганычка каршы озак бармый шул. Инде әби патша заманында 18-нче гасыр уртасында шушы югарылыкка менеп кенә җитә башлаган авыллар үзенең җитештерүләре белән үсеп киткән, нык булып үсеп киткән авылларның тормышы һәм инде татарларның сәүдә өлкәсенә кирип китүе, аларның көнчыгышка, Урта Азияга чыга башлаулары, менә инде без Оренбург турында сөйләгән вакытта мәсәлән, шулай ук бу теманы күтәреп чыккан идек. Бу күтәрелеш кызганыч узакка бармый. Чөнки җитә 17-нче еллар, җитә 20-нче еллар, инде анда тормыш бөтенләй дә башка якка әйләнеп төшә шул. Мазарбаш тарихын бүген дә йомгакламыйча калдырып торабыз әле.
Келесі тапшыруда біз бик жинтекләп капитализм үзәге, тулы бер төбәкнең дин үзәге булган авылның ничек итеп совет чорына кирип киткәнен өйрәнербез. Бу чорның документлары, истәлекләре дә шөкер җитәрлек. Киләсе очрашуларга кадәр.